Жайның соңғы ойын башлап жибердік дуслар. Августны продуктив үткәрергә онытмагыз. Бүгінгі тапшыруда җырчыларның августка булган планнарында сезгә сөйләрмен. Бу музыкаль каймак тапшыруы. Телеэкраннарда мин, Лилия Хайруллина. Башлыйбыз. Эстрадабызның иң матур гаиләләренең берсе Рафина Ганиуллина белән Разил Камаловлардан башлыйк. Алар җәй беткәнче клип төшереп калырга тели. Ничек уйлыйсыз, ул нинди җырга булыр? Ә клипта һичшиксез табигать яки су буе, урман булырмы икән? Сораулар күп, ә җавапны без клип чыккач белербез. Әлегә сезне Рафина белән Разилгә тапшырабыз. Мәхәббәттән яна, сөю тулы күзләр, син булганда җаным минем янда. Синең наздан ата алсу гөлләр җанымда. Сине уйлап ата минем тагым, сине генә сөеп яна йөрәк. Кояш сыман балкыр өчен җаным, тик син генә кирәк, бары син кирәк. Сине уйлап ата минем тагым, сине генә сөеп яна йөрәк. Кояш сыман балкыр өчен җаным, тик син генә кирәк, бары син кирәк. Сөюгә төрелә, бәхеткә күмелә, ярсый йөрәк җаным елмай гына. Кыштай очам бабап калсам кулыма. Сине уйлап ата минем тагым, сине генә сөеп яна йөрәк. Кояш сыман балкыр өчен җаным, тик син генә кирәк, бары син кирәк. Сине уйлап ата минем тагым, сине генә сөеп яна йөрәк. Кояш сыман балкыр өчен җаным, тик син генә кирәк, бары син кирәк. Сине уйлап ата минем тагым, сине генә сөеп яна йөрәк. Кояш сыман балкыр өчен җаным, тик син генә кирәк, бары син кирәк. Сине уйлап ата минем тагым, сине генә сөеп яна йөрәк. Кояш сыман балкыр өчен җаным, тик син генә кирәк, бары син кирәк. Дуслар, сез музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Биредә иң яхшы җырлар, клиплар һәм сез яраткан популяр җырчылар. Һәр атна саен алар үз лаеклы урыннарын алып бара. Сүзне киләсе резидентка тапшырабыз. Игътибар белән карыйбыз. Искен айкларымда әле дә шидилләр тузаны, әле дә тузмаган. Син сөйләмә тузга язмаганны, сөйләмә ни була алганын. Эндәшмә артык булса сүзләр, югалтма битеңне, килмәссә хәлеңнән өскә күтәр алмасаң, өстерәмә төпкә. Җыяңгыр астында бием соңгы тапкыр, син
Dilberler ekranda Şındırmış ortunda virtual океан Yuvaltу табышлар тартмасында қалған Әйтілмәгән сүзләр Кемдә қалды соңғы ялқын Жейләре жей түгел салқын Кемдә яңғыр Жей яңғыры астында Дейім соңғы тапқыр Сенің құшағында Жей яңғыры астында Сенің құшағында Шәфәк төстә Pink Floyd Ике безнең берсен коткарырга була Безнең карап күптән читләште курсыннан Авышы бер якка күз карасында ай шәүләсе Күз карашы юнәлгән өскә Онытам дисәң дә онытырга бирмәс бер кашан Йөрәгең гәрәбә бер кашан дәшмә исемемнән Бармаклар киселгән дәфтәр бите белән Һәрбер ялган антым соңгысы ант итәм Кемдә калды соңгы ялқын Жейләре жей түгел салқын Кемдә яңғыр Жей яңғыры астында Дейім соңғы тапқыр Сенің құшағында Жей яңғыры астында Сенің құшағында Жей яңғыры астында Дейім соңғы тапқыр Сенің құшағында Жей яңғыры астында Сенің құшағында Жәй көне ял итеп, су кереп, кояшта кызыну гына түгел, кышка запасларды әзерләп куярга кирәк. Мәсәлән, Люция Мусина шулай эшли. Җиләк-җимешләр җыеп кую иң беренче эшләрнең берсе икән. Люция кебек шулай эшләүчеләр күп, ә менә аның кебек җырлаучылар сирәк. Yanıma hileli Min bittik seneki kureli Gümürlük yar edip sayladım Tik senin hakkında uylarım Kollarım ollana ollana Kollarım ballana ballana Eğer de sen bulsan yanımda Eğer de sen bulsan yanımda Kollarım ollana ollana Kollarım ballana ballana Eğer de sen bulsan yanımda Eğer de sen bulsan yanımda Бәхетім, үмітім сен әлі Мұңланам сағыштан көрәлі Тик мені бәхетлі итәргә Киләлі яныма киләлі Колларым оллана оллана Балларым баллана баллана Әгәр дә сен булсаң янымда Әгәр дә сен булсаң янымда Балларым оллана оллана Балларым баллана баллана
Bik usta, talantlı bayançı İlfat Şayıxovni qarşı alıyıq. Onun avgust ayı Salavat abi Fətxetdinovның konsertlari bilan boshlanib ketə ham əli də davam etə. Ona uңышлар tilab, klibin sizga təqdim etəmiz. Nasıl Serar? Silab jiber, haller nişek? Все хорошо, просто хочу найти невесту, чтобы она танцевала татарские танцы, да и меня научила. Hey брат, не проблема. Onun için Tatarça ilanırga, hem birge ilanırga gerek. Ola Teala'dan sorasan, barısı da bula. Eyde misin ha? Şu kızlarını kuşatam, eydeli. Sen taktın mı bu sandalyeni? Ya Şamil abi, ne diye sandalyasın bu? Bu bir tilekli komünite tanı sandalye. Ey tilekini. Tilek mi? Tilek Şamil abi de bar da var indi Allah'a şükür. İşim var, bayanım var, ailem var. İsenlik sağlık var Allah'a şükür. Менә монда бая bir jigit утырадыр. Iya. Аның бик каты теләге бар иде. Битерән кыз табырга. Әйдә шуңа бүләк итәйек. Eyde. Keiner dir, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. Yukiyen uynar için ilfatla yıkıp girer. Bu adnada Rifat Zaripov muzikal koyma hit paradında 6-cı orunga ko'tarildi. Uzoqqa suzmishcha onun TMTV premiyasındagi chiqishini qarab o'tdik. Hayırlı kişiler, isen misiniz, sağ mısınız? Hazır! Yazmış mini sina, başı gitken, seyün elektrik kutsunigen. Şiirler bulup teres bağar idim, terezende indim kutsunigen. Mutlar süngen küngel, terezende ut bulmağaç terezende.
çıyaktı direk şanlı Tabi mitken anı kimlerde Dünlü kütnü bulup paplap balığa Tereslerde utlarsın gelden Utlarsın gel küngeli terezeyde Ut bulmağaç teresi bakmadım Şanlarıma uğradım tabalımışan Uğramlardan yalğız atladım Utlarsın gel küngeli terezeyde Ut bulmağaç teresi bakmadım Şanlarıma uğradım tabalımışan Uğramlardan yalğız atladım Siz süper! Kadar! Terezengde indi utuğa sünge Gökten ahıra yıklap gitkensin Tütken bu sat utuq sünmesiydi Gözleyim masinin kimsensin Utlar süngeni küngeli terezengde Ut bulmağaç teresi bakmadım Şanlarıma uğrunu tabalmışam Uğramlardan yalğız atladım Utlar süngeni küngeli terezengde Ut bulmağaç teresi bakmadım Şanlarıma uğrunu tabalmışam Uğramlardan yalğız atladım Şanlarıma uğrunu tabalmışam Uğramlardan yalğız atladım Дуслар, безнең социаль челтәрләргә язылырга онытмагыз. Артистлар турындагы эксклюзив яңалыклар, концерт афишалары, уеннар барысы да сезнең өчен. Seni yanımda görürgen Tavışın işitirgen Senin barlıkны duyarga Günde süyesin kile Anlat Ali Niye seni yaratan Anlat Ali niye sensiz Bir minuta duralmam Anlat Ali Niye seni yaratan Anlat Ali niye sensiz Bir minuta duralmam Senin turunda uylargan İkev gül uyanırgan Jirdagi eng zo'r baxit deyip Birga gül şotlanırgan Anlat Ali Niye seni yaratan Anlat Ali niye sensiz Bir minuta duralmam Anlat Ali Niye seni yaratan Anlat Ali niye sensiz Bir minuta duralmam Kazan Kularska! Bu bәхеттә, bu шатлыкта Матур тормышының яме Сине иң бәхетле итә Иркәңнең назлы сүзе Anlat Ali Anlat Ali
Ике кыз әнисе Чәчкә август айын бик продуктив үткәрергә җыена. Яңа концерт сезонына әзерләнә. Яңа җырлар, клиплар, костюмнар тектерә. Һәм җәй беткәнче авылга әти-әни янына кайтып килергә телим дип планнары белән уртаклашты ул. Планнардан клипына күчик. Сезнең экраннарда Чәчкә. Курыкма дустым минем, кеше сүзе булыр ди, кеше әллә ни сөйләр, булмаганны бар иде. Курыкма дустым минем, кеше сүзе булыр ди, кеше әллә ни сөйләр, булмаганны бар иде. Елама кыен булса, барысы да бит алда. Елап яш үтәмени, елмай син булдыгада. Елама кыен булса, барысы да бит алда. Елап яш үтәмени, елмай син булдыгада. Яш бара дип уйланма, алга атла борчылма. Бу тормыш баскычларын баш күтәреп үт алга. Елама кыен булса, барысы да бит алда. Елап яш үтәмени, елмай син булдыгада. Елама кыен булса, барысы да бит алда. Елап яш үтәмени, елмай син булдыгада. Бу тормышка киләбез, рәхәтләнеп яшәргә, хыялны чын итәргә, гомерне җыр итәргә. Бу тормышка киләбез, рәхәтләнеп яшәргә, хыялны чын итәргә, гомерне җыр итәргә. Елама кыен булса, барысы да бит алда. Елап яш үтәмени, елмай син булдыгада. Елама кыен булса, барысы да бит алда. Елап яш үтәмени, елмай син булдыгада. Елап яш үтәмени, елмай син булдыгада. Җәй беткәнче бүтән туганнарны күреп өлгерергә кирәк ди җырчы Рамил Закиров. Гомумән, җәй генә түгел, гел күрешеп торырга кирәк дигән киңәш бирде ул. Бу сүзләр белән килешми мөмкин түгел. Җырындагы кебек үк гомерләр үтә, һәр мизгелне тоеп калу кирәк. Ну, бу Рамил, гел сынга кала инде ул. Гомер буе шулай булды инде ул. Ойдасың инде ул. Егетләр, әйдәгез безнекен җырлыйк әле. Ойды. Гомерләр үтә, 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 ай, үтә, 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 шулай яшьлегемдә килә каласы. Ялкынлы
hislari şatlıqlı iriteler kişileri Yaşılıkның tılsımlı yazıları Yokusuz attargan tonları Gümmerler ütte ay ay bakıp kütte Şulay ay yürekinin dertli yarsuı Gümmerler ütte ay ay bakıp kütte Şulay yaşlığımı dertliyle kollası Qanatlı yaşlıkның ilinide Bılbıllar soyrılar көңілде İңінерде qanatlar tolmasın Мәхәббәт янәшә атыласın Гомерләр үтте ay ay бәхет күтте Шулай ай йөрәкнең дәртле ярсуы Гомерләр үтте ay ay бәхет күтте Шулай яшьлегеме дәртле колласы Әмінә җырчы Гөлсинә Ильясова август башында эшеннән ял алып Казанга кайтырга җыена. Чөнки ул монда 8 ай булмаган икән инде. Яңа җыр яздырып, якыннары белән күрешеп килү аның планнары. 2 сентябрьдә ул кире Санкт-Петербургка очып китәчәк. Гөлсинәнең яңалыклары белән таныштык, ә хәзер җырын тыңлыйк. Kıştanlı yoluydım irkəm Көңіліңдәгі сірлі хисләріңі Бармалар йықма кібілгән Сенің миңа қарата булган ниятіңні Яны йөрәккәм яратудан Қорқма сенің өліп ғашық болудан Яны йөрәккәм яратудан Ул бит сенің үшін бұл жерге туған Бір-бірімізге туры келгенбіз Құйып қойған күбігі шалғанбыз Бір күні икәу сайлағанбыз Сүю деген ұлы хиске шанғанбыз Яны йөрәккәм яратудан Қорқма сенің өліп ғашық болудан Яны йөрәккәм яратудан Ул бит сенің үшін бұл жерге туған Яны
Yanımızda mehabbetini saklağanımız, yaradanın saf ismini aklağan biz. Aklağan biz. Yani yürekken yaradıdan, korkma senin ağılım aşkı buludan. Yani yürekken yaradıdan, ol bitsenin için bu jirge tuğan. Бик тиздән абсолют хитны ачыкларбыз. Ә хәзер барлык катнашучыларны искә төшерик. Seni oylamakta benim danım, seni gene suyup yana yürek. Kıyaşlıman baldırışın canım, iksin gene girek, bana seni girek. Jeyangır astında, beyim sana tapkır, senin kışağında. Onlarım ollana, ollana, ballarım ballana, ballana. Eğer de sen bulsan yanımda, eğer de sen bulsan yanımda. Utlarsın geri köngel terezengine, ut bulmağaç teresi bakmalım. Şanlarıma urun tabalmış, uranlardan yalğız atladım. Anlatale, niye seni yaratan? Anlatale, niye sensiz bir minuttan duralmam? Yılama kıyın bulsa, barısı da bir kolda. Yılap yaşı demini, yılmay sen bulduğuna da. Ömerler tev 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 ütte, ay ay bakıp kütte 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 kütte. Şulay ay yüreğinin dertli yarısı var. Yani yürekken yaradıdan, korkma senin ağılım aşkı buludan. Yani yürekken yaradıdan, ol bitsenin için bu jirge tuğan. Яшь җырчы Марсель Закиров бик эксклюзив яңалыгы белән уртаклашты. Ул август айында яңа клип тәкъдим итәчәк. Клип һәм җыр өстендә 30-35 кеше эшләде. Күрерсез дип әйтте Марсель. Бу җырчы өчен безнең тагын бер шәп яңалыгыбыз бар. Ул бу атнада музыкаль каймак хит парадында абсолют җиңүче булды. Котлыйбыз һәм клибын карыйбыз. Син кояш минем күңелемә, күзеңә карап туймыйм. Тик йөрәгемдәге сөйне, нишек әйтергә уйлыйм. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлап та минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлап та минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар.
süyü bilgisi Roza şeşegi bile İn kızılın olarının jıyı Senin yanına gilen Alsı tondan süyem deyip sayrı kuşlar yaratam deyip Göke yıldızlar yazalar Hislerimini anlatta benim kulumda Sina deyip jigan kızıl rozalar Alsı tondan süyem deyip sayrı kuşlar yaratam deyip Göke yıldızlar yazalar Hislerimini anlatta benim kulumda Sina deyip jigan kızıl rozalar Min yaratamın canım diye Şeşkeler suzamı sina Al yüreğimle böyle gider Singine kirek minna Al sutondan süyem deyip sayrı kuşlar yaratam deyip Göke yıldızlar yazalar Hislerimini anlatta benim kulumda Sina deyip jigan kızıl rozalar Al sutondan süyem deyip sayrı kuşlar yaratam deyip Göke yıldızlar yazalar Hislerimini anlatta benim kulumda Sina deyip jigan kızıl rozalar Жайның соңгы айын күңелле итеп үткәрегез дигән теләктә мин Лилия Хайруллина сезнең белән саубуллашам. Бу музыкаль кайма хит парады иде. Пока-пока.